Сегодня коллегия, она посвящена в целом тем проблемам и задачам. Yıllık коллегия ул нәтиҗәләр белән мактанып утыру вакыты түгел ди Владимир Леонов. Катлаулы мәсьәләләрне уртага салып сөйләшергә кирәк. Шуларның берсе тренерлар җитмәү, объектлар күп төзелә, ә белгечләргә кытлык. Районнарда бу мәсьәлә бигрәк тә кискен тора ди Алексеевскидан килгән белгеч. В Алексеевском муниципальном районе открылся крытый ледовый каток. Безнең районда яңа боз сарае ачылды. Хоккей һәм фигуралы шуыны үстерергә телибез. Шуның белән бәйле өстәмә тренер ставкасы кирәк. Хәзер спорт белгечләре табу бик кыен. Ул мәсьәлә бөтен районнарга да кагыла. Бер карасаң, яңа корылмалар төзелә, ә яшьләр кайтырга теләми. Барсы да акчага бәйле. Районда югары белемле яшь белгечнең уртача хезмәт хакы 20 меңгә дә тулмый, ә зур шәһәрдә ул беренче тапкыр күбрәк алырга мөмкин. Матди яктан кызыксындыру чаралары булса, яшь тренерлар бикләп кайтыр диләр. Бу мәсьәләне аерым карарга җыйналар. Очень актуальный вопрос, будем по нему принимать решения. Әлеге коллегияның Идел буе спорт һәм туризм университетында узуында очраклыгына түгел, әлеге югары уку йортында 4 меңгә якын студент белем ала. Татарстан коллективларын үзебездә тәрбияләнгән егет-кызлар һәм устазлар белән тәэмин итүдә ул бик әһәмиятле рольне үти. Россиянең спорт министры да нәкъ менә устазлар мәсьәләсенә игътибарны арттырырга кушты. Шикләүләр шартларында үзебезнең мөмкинлекләрне тулысынча файдаланырга кирәк ди ул. Живем в очень сложных условиях. Катлаулы шартларда яшибез. Безнең илгә каршы кертелгән халыкара санкцияләр мөмкинлекләр табарга, яңа үсеш юлларын эзләргә ярдәм итә. Спортчылар һәрчак халык күз алдында, алар үрнәк булырга тиеш. Ә яшь буынны дөрес тәрбияләү укытучы һәм устазга бәйле. Татарстанда спортка мөнәсәбәткә тел-теш тирерлек түгел ди Мәскәүдән килгән җитәкчеләр. Бу системалы хезмәт нәтиҗәсе. Татарстан узак еллар инде бөтен Россия караганда Мәскәү белән бергәләп, Мәскәү өлкәсе белән бергә беренче урыннарда бара. Бик күп показательләр буенча. Шуңа күрә монда шартлар яхшы тула. Халыкара шикләүләргә бәйле рәвештә безнең спортчылар чит илләрдә ярыша алмый. Казанда узарга тиешле кайбер чаралар да булмый калды. Күңелне төшермичә шөгыльләнергә әйтергә кирәк. Кем шөгыльләнә, кем үзен тонуста тота, кем үзен формада тота, бер сүзсез уңышлар аны озатып йөрәчәк. Татарстанда сәламәт яшәү рәвеше алып баручылар саны елдан-ел арта. Киләчәккә тагын да зуррак бурыч куела. 57,8 это где-то 6-7 результат в стране. 2022 елда Татарстанда даими рәвештә физик тәрбия белән шөгыльләнүчеләр 57,8% булды. 2023 елда бу күрсәткечне 60, ә 2030 елда 75%-ка җиткерергә планлаштырабыз. Ел авыр булса да спорт объектлары төзелеп тора. Быел мисал өчен Әлмәт ярышчылыгында футбол манежлары кулланышка тапшырылачак. Бу елга бурычларны билгеләгәндә премьер-министр иң мөһиме спорт заллары буш тормасын ди. Проведение массовых физкультурных мероприятий, таких как кросс-нации, лыжня России. Бездә уңай мисаллар бар. Милләтләр кроссы, Россиянең чоңгы юллары. Менә шундый зур стартлар күбрәк кирәк. Студентлар һәм укучылар арасында да спортны үстерү мөһим. ГТО нормаларын үтәүгә дә игътибарны арттырасы бар. Халыкара ярышларга чыгып булмый дип кул кушырып утырырга ярамый. Спортчыларның югары физик әзерлеген саклау өчен үзебездә яңа форматтагы стартлар оештыру мөһим. Мисал өчен узган ел Казанда шул максаттан беренче мәртәбә дуслык уеннары үтте. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.